Яшьләрдә милли үзаң ни дәрәҗәдә үсеш алган, һәр кеше дә үз милләтен дөрес билгелиме? Халык санын исәпкә алу уңаеннан тапшырулар сериясе дәвам итә. Без бүген үзенчәлекле форматта эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич исәмсез, эфирда Таяның тас тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, дөрестән дә онлайн форматта эшләячәкбез бүген. Һәр кайсыгыз да өендә, без исә ТНВ студиясендә монда. Барысы да яхшы һәм тәртиптә дип ышанып калабыз. Һәм без бүген милли үзаң турында һәм бигрәк тә яшьләрдә әлеге милли үзаң ничек чагыласын ачыкларбыз. Руслан, беренче сорау сиңа. Милли үзаң нәрсә ул дигән төшенчә белән таныштырып китик әле тамашачыларны һәм ничек формалаштырып була аны? Беренче чиратта бу бик катлаулы фәлсәфи, концептуаль төшенчә. Аны бер-ике сүз белән генә аңлату бик авырдыр. Шул ук вакытта аңлатып карарбыз. Беренче чиратта әйтергә кирәк, аның берничә катламы бар. Беренчесе, минемчә, иң мөһиме ул әлбәттә тарихи үзаң. Без бийек халык, без бийек милләт, безнең шанлы тарихыбыз бар. Безнең ата-бабаларыбыз dinimiz, телебез, дәүләтләребез өчен канаккан, шаһидлар булганнар, шуңа күрә без шуны истә тотарга тиешбез, ул безнең тарихи хәтер. Икенчесе, әлбәттә, ул милли мөхит. Карл Маркс заманында әйтте, мөхит үз аңны булдыра, формалаштыра. Ягъни менә тирә-юнь, табигать булсын, манда ниндер башка милли мәгариф системасы булсынмы, аркадашлар, фикердәшләр, алар да бик каты тәэсир итә милли үзаңга. Һәм инде өченчесе, миңа калса, ул инде тәрбия һәм мәгариф системасы. Монда әлбәттә төрле системаларны алырга була һәм әгәр дә без милли үзаң нәкъ менә яшьләр арасындагы шул ук үзаң турында сөйләшәбез икән, аны нәрсә билгели икән, Илнар? Моны тарих билгелиме? Кемдәдер бит инде ул формалашкан була, кемнәргәдер әле ул күпмедер дәрәҗәдә соңрак барып ирешә. Менә синеңчә, бигрәк тә яшьләргә бүгенге заманда дип әйтик, мәгълүмат күп булган заманда әлеге милли үзаңны формалаштыру авыр түгел микән? Әлбәттә авыр инде, чөнки без глобализацион хәрәкәттә хәзерге көндә яшибез. Ләкин мин монда ике момент аерып идем. Милли үзаң ул ниндер позитив таймындан үсергә мөмкин. Менә аны сан әйтеп киттек инде, без горурланабыз үзебезнең бөек тарихыбызга, бөек мәдәниятебезгә. Ләкин ниндидер негатив таймыдан да менергә мөмкин. Мәсәлән, ул инде күбрәк теге Татарстаннан тыш яшәгән татарлардан мөмкинчелекләр булырга мөмкин. Менә теге кешене мин татар дип ирештерсәләр, элеккеге безнең теге монгол татар игесе дигән тема буенча инде бит менә руслар белән татарлар көрәшкәннәр, яки анда ниндидер территориядан чыгып әйткән ниндидер халыклар арасында ниндидер проблема булган вакытта, ниндидер шундый теге противостояние дип әйтсәк тә була инде, каршы руслар. Шуның аркасында кешегә ниндидер кысулар булса, ниндидер рәнҗетүләр булса, ул шулай ук кешенең милли үзаңын үстерергә мөмкин. Менә мин инде үзем Башкортстаннан, бездә андый теге халык арасында андый проблемалар булмады, ләкин элекке вакытта Башкортстан хакимияте дип әйтәйин, татарларга карата шуны тискәре сәясәт алып барадыр, һәм шуны мин яшь чагымда менә бу сәясәтнең Корбаны булсам дип әйтсәк тә дөрес була, чөнки безнең татар телебезендә кысалар, милли үзаң татар милли үзаңны да кысалар. Менә шул вакытта миндә һәм минем күпчелек дусларымда татарлык, татар милли үзаңны үсте. То есть ул именно позитив яктан түгел, чөнки без үзебезнең тарихыбызны өйрәнергә күпчелек мөмкинчелегебез юк иде. Мәктәптә бит күпчелегебез белмәй, ул вакытта интернетта юк иде, ләкин именно шул искәре ысуллар аркасында без үзебезнең татарлыгыбызны бик еш кына искә алабыз. Шуңа күрә дә ул инде яшьләргә, минемчә, ул даже күбрәк тә роль уйнарга мөмкин, позитив якка караганда да, негатив таянулар.
Һәм менә мондый милли үзаң корбаны булмасын өчен хәзерге яшьләр өчен тиешле дәрәҗәдә Айрат ничек уйлыйсың, чаралар кулланыламы һәм аларның эффективлыгы ни дәрәҗәдә югары? Чөнки без менә халыкта белгән шул ук мәсәлән мин татарча сөйләшәм акцияләрен беләбез. Менә алар җитәрлек дәрәҗәдәме бүген? Татарстанны карасак, монда яшьләрдә үзенчә инде формалаша, күбрәк монда инде шул Татарстан булдыра торган чаралар, алар әлбәттә нык тәэсир итә. Шул ук мин татар сөйләшәм Тукай бәйрәме дә һәм Хәтер көне дә, ул барысы да ничектер булса да яшьләргә тәэсир итә. Әмма Татарстаннан тыш төбәкләрдә әлбәттә менә Башкортстанда үзенчәлекле ситуация, башка төбәкләрдә әлбәттә инде монда чаралар җитәрлек түгелдер. Һәм әлбәттә инде бу Татарстанга үрнәк итеп карыйлар, Татарстанның чараларын ничектер кабатларга тырышалар, әмма алар һәрберсе инде бик кичкенә дәрәҗәдә уза. Әйтергә кирәк, үзаңга бик нык тәэсир итә ул әлбәттә мәдәният һәм инде музыка. Бу төбәкләрдә иң беренче чиратта татар яшьләре, татарча сөйләшә белмәгән яшьләр музыка аркылы татарлыкка дәгъва кылалар инде, үзанны музыканы күтәрә. Һәм шул ук тарих әлбәттә инде тарихи китаплар белән кызыксына башлыйлар. Әлбәттә инде ул рус телендәге китаплар, әмма алар да инде үзанны нык күтәрә. Һәм чит төбәкләрдәге милли үзаң турында сүз булды монда. Әйдәгез бергәләп хәзер сезнең белән Мәскәүдән килгән видеоязманы карап алыйк. Хәзерге вакытта милли үзаң барыбер үсә дип саныйм. Чөнки, мәсәлән, 100 ел элек күчеп килгән кешеләр үзләренең исемнәрен, татар икәнлекләрен яшерергә тырышсалар, хәзер киресенчә мин татар дип горурланып әйтә һәрберсе. Һәм шулай ук Мәскәү татарларында менә бу милли үзаң ул дини үзаң белән дә бик тыгыз үрелеп бара. Күпләр бөтенләй үзенең татарлыгын шул дини саклауда гына дип уйлый. Ләкин шулай да минем дусларым, яшьтәшләрем арасында татар теле курсларына йөрү, дини хәләл мероприятиеләрдә катнашу, татарча проектлар булдыру ул яхшы зәвык булып санала. Менә бу очракта Руслан синнән сорыйсы килә, менә дин белән, мәсәлән, шул ук тарих, гореф, гадәтләрнең бәйләнешендә монда ни дәрәҗәдә менә әһәмияте зур икән? Зур әлбәттә, чөнки татар милләтен, татар халкын беренче чиратта дин саклап калды. Беренчедән без милләт, ягъни дини милләт буларак формалаштык. Аннан соң инде бу төшенчәдән, бу тезистан этник милләт аерылып чыкты. Чөнки башта без барыбыз да төрки мөселман милләте дип саналганбыз. Аннан соң инде бу милли этник үзаң формалаша башлый 19-20 гасырда. Шул вакытта әлбәттә татар дигәндәй без параллель рәвештә үзебезне мөселман да йөртәбез. Ул инде шулай билгеләнгән күрәсең, без аны айыра алмыйбыз. Бу бер. Икенчедән, гореф-гадәтләребез шулай ук дин мәсьәләләре белән тыгыз бәйләнгән, дини бәйрәмнәр, дини йолалар, шулай ук җима булсынмы, Корбан гаете булсынмы, Рамадан айы булсынмы, булар барысы да безнең аңыбызга, безнең телебезгә, безнең күз алуыбызга нык сеңгән. Һәм инде аны айырып булмый. Әлбәттә инде Европаның тәҗрибәсе бар, мәсәлән, инде теге дөньяви, ягъни гражданлык милләте. Ул инде башкача безнең үзебезнең юлыбыз, без башка вектор аша киткәнбез. Ул инде шулай тарих белән Аллаһ Тәгалә тарафыннан шулай билгеләнгән. Шуңа күрә бер нәрсә дә эшләп булмый һәм кирәкми дә бәлки. Һәм тагын бер җитди мәсьәлә, ул да булса әлбәттә тел. Кызганычка каршы милләттәшләребез арасында телне белүчеләр күп түгел, яшьләр арасында аеруча. Шәһәрдә үскән, формалашкан яшьләр арасында. Но шул ук вакытта тел нык идеологик яктан миллилеккә һәм милли үзаңга тәэсир итә. Чөнки кайбер төшенчәләр, кайбер комплекслы фикерләр
Алар гомумән тик татар телендә генә бар. Мәсәлән, шул ук моң дигән төшенчәсе, мәсәлән, урысча калькалы рәвештә тәрҗемә итеп булмый. Айрат, килешер микән әлеге фикер белән? Чөнки менә яшьләр арасында барыбер әле күпмедер дәрәҗәдә без монда кермәдек милли психология дигән төшенчәгә дә. Аларны формалаштыруда, шул ук телдә, Руслан әйткән менә шул ук моңда, яшьләрнең менә ничектер үзаңын үзгәртү дәрәҗәсе бүген ничек куелган? Кызганычка каршы ниндидер монда комплекслы сәясәт бар дип әйтеп булмыйдыр. Татарстанның үзендә менә шул ук сәләт лагерьлары да ничектер күтәрә, шундый бәйрәмнәр күтәрә, сабан туйлар да күтәрә. Киң итеп алсак инде этник үз ан төшенчәсен. Әмма кызганычка каршы алар ничектер яшьләргә барып җитми дип уйлыйм. Үз вакытта 90-нчы елларда яшьләрнең менә безнең буын балаларның, яшьләрнең милли үзанын әлбәттә татар теле дәресләре, татар теле әдәбияты һәм иң мөһиме татар гимназиялары күтәрде. Һәм менә без бүгенге вакытта карасак, иң актив татар яшьләре ул татар гимназияларын, татар мәктәпләрен бетергән кешеләр. Һәм аларның үз аны әлбәттә көчле. Һәм менә анда комплекслы рәвештә милли үз ан өстендә эшләделәр. Тарих, әдәбият, моң, театрлар, алар барысы да ниндидер бер программа буларак барды. Һәм Аллаһка шөкер, бу катлам кичкенә түгел Татарстаныбызда, ә менә инде төбәкләрдә әлбәттә ул катлам бик кичкенә. Һәм әйтергә кирәк, Мәскәү мисалы, ул бик кызык мисал. Монда ул шулай башка төбәкләрдән бәлки аерылып тора, чөнки Мәскәүдә башка төрле милләтләр үз анын күрсәтәләр еш кына. Шул чечен халкы, башка Кавказ халыклары, алар анда шул лезгинка биеп тә алар үзенең милли үзанны күрсәтәләр. Һәм татар буларга карап уйлана башлый. Булар инде менә бу милләттән, бу халыктан, ә без нигә үз татарлыгыбызны күрсәтмибез? Ничек татарлыкны күрсәтеп була? Шуңа күрә ул яктан Мәскәүдә күп кенә татар яшьләре үз анын, үз татарлыгын кинәт кенә күрсәтә башлыйлар. Тарихи үзенчәлекләргә тукталганчы рекламага бүленеп алыйк, аннары дәвам иттерербез. Татарстан Яңгастыр телеканалында таянук тас тапшыруы. Біз бүгін онлайн форматта эшлибез. Тагын бер кат хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Һәм безгә рекламада Римма Бикмөхәммәтова килеп кушылды. Без бүгін әйткәнебезчә инде милли үзаң турында сөйләшәбез. Римма, ничек уйлыйсың, яшьләрдә менә бу милли үзаңны формалаштыру эше ничек алып барыла һәм аның әһәмияте нидән гыйбарәт? Моңа кадәр милли үзаңны тәрбияләүче безнең мәктәп иде. Берне кадәр югары уку йортлары, ләкин хәзер бу формат искереп килә. Безнең милли үзаң күбрәк интернетта булырга тиеш дип саныйм. Әлеге вакытта, минемчә, милли үзаңны нәрсә формалаштыра? Ул тарих, тел, дин, ниндидер шәхесләр, шушы шәхесләрнең ниндидер уңышка ирешүе. Менә әлеге вакытта без бу әйбер мәктәптә татар теле һәм әдәбияты, тарих дәресләрендә барган булса, без беләбез татар теле ничекрак кыскарды. Шуңа күрә бу функцияны интернет алырга тиеш. Интернет ала икән, ул үзенең генә барлыкка килми, ягъни моны берникадәр дәүләт алып барырга тиеш бу сәясәтне. Мәсәлән, минем бик күп сораулар Татарстанның яшьләр һәм спорт дип аталам иде. Юк, яшьләр министрлыгы. Аерылды алар, спорт министрлыгы һәм аерым яшьләр эшләре министрлыгы хәзер шөгыльләнә. Яшьләр эшләре министрлыгы менә алар нәрсә белән шөгыльләнә? Бүгенге көндә Татарстандагы яшәүче татарларның, урысларның никадәр милли үзаңы юнәлешендә нәрсәләр башкарыла. Ул бит гап-гади ниндидер чаралар, урамдагы сикереп бии торган әйберләр генә түгел, ул үзмәзлекле барырга тиеш. Бүгенге көндә менә безнең республикада 2
дәүләт программасы эшләй. Берсе ул телләр үстерү программасы, икенчесе нәкъ менә милли үзаңны үстерү программасы. Һәм үстерү белән бер рәттән монда бит әле киметү мәсьәләләре дә бар. Һәм без тапшыруга әзерләнгәндә белгечләр белән берничә сәбәпне ачыкларга тырыштык. Милли мәктәпләрнең кимүе турында инде безнең белгечләр шулай әйтеп киттеләр. Югары белем йортларында татар төркемнәренең бетүе шулай ук бер мисал булып тора. Шулай ук милли символларның тар булуы, милли каһарманнарның аз булуы һәм авыл белән шәһәр арасында элемтә өзелү. Руслан, менә бу сәбәпләргә тагы нәрсәләрне өстәп була икән һәм әлеге сәбәпләр менә дөрестән дә тулы ситуацияны ачыклыймы? Ну, ачыклый, әлбәттә, ул инде комплекслы нине ачыклап бирдегез сез яссылыкны. Ну, шул ук вакытта монда каһарманнар образы чын рәвештә минемчә әлегә дә бая ачыкланмаган, чөнки без әлбәттә шул тарихка таянабыз, дингә, телгә, җөмһүриятебезгә таянабыз. Ну, каһарманнар символы заманча каһарманнар символы. Әлбәттә безнең анда Муса Җәлил бар, Тукайыбыз бар, Дәртмән бар, башкалар бар. Ну, яшьләр аны беләме? Юк диярлек. Алар менә Рима әйтмешли интернеттан торалар, а интернет үзенең образларын тудыра. Татар заманча образ нинди булырга тиеш? Без һаман шул эчпочмак белән шәкшәккә һәм түбәтә. Мин, мәсәлән, ул образларга каршы чыгам. Миңа помидорлар ташласагыз да була. Каршы чыкмамын, чөнки ул образлар инде искерде. Алар авыл образлар кызганычка каршы китте инде алар. Нинди образлар кирәк хәзер алайса? Аның өчен социологик тикшерүләр кирәк. Аның өчен махсус фәнни хезмәтләр кирәк. Булай гына теге күктән алып кына аны әйтү бик авыр. Яшьләр кемгә тартыла, алар кемне карый, анда җырчыларны булсын, анда фильмдагы булган каһарманнарга күз саламы. Менә ниндер теге уртача образ тудырырга кирәк безгә. Ул хоккеист булсын, анда Зариповмы ул, анда Минтимер Шариповичмы ул, белмим. Менә уртача образны тудырырга кирәк. Һәм бигрәк тә бу яшьләр арасында актуальдыр, чөнки менә күп төрле чаралар үткәрелә, беләбез. Айрат, бу сорау сиңадыр күбрәк, чөнки нәкъ менә әлеге чараларда һәм татарларны берләштерүче урыннарда дип әйтик, әлеге милли үзаңны формалаштыру бәлки күпмедер дәрәҗәдә югарырак та сыйфатларга иядер. Менә синеңчә, без инде беренче өлештә сөйләшә башлаган идек, җитәме, җитмиме алар дип. Тагын нинди аерым өстәмә чаралар кулланылырга тиеш һәм алар бары тик яшьләрдән генә чыгарга тиешме, әллә дәүләт тә монда үзенең сүзен әйтергә тиеш дип саныйсыңмы? Әлбәттә, дәүләт булышырга тиештер, әмма иң беренче чиратта җәмәгатьчелек инициативасы булырга тиеш һәм ул инициатива бар. Чаралар, төрле проектлар, идеялары күп. Кызганычка каршы ниндер милли кинлек кайда бу идеяларны тормышка ашырып була, ул зур түгел. Казаныбызда да, мәсәлән, кайда менә яшьләргә кайдадыр килеп һәм ниндер чара оештыру турында инициативаны әйтергә кайда андый мөмкинлек бар. Андый мөмкинлек кызганычка каршы юк. Менә интернет турында сүз алып барганда яшьләрдән бик күп төрле, мәсәлән, дизайнлы әйберләр чыга һәм алар яхшы гына үсә бара. Шул ук заманча дизайнлы киемнәр чыга һәм алар, Аллага шөкер, милли үзаңны күтәрә. Һәм күтәрәм икән, безнең махсус видеоязма да бар, әйдәгез бергәләп карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Күпме сугышлар булган, әйме, инкыйлаплар һәм башкалар. Шуларны сынауларны узып, шушы телне саклап калганнар икән, бүгенге көнгә кадәр алып килгәннәр икән. Һәм без бүгенге көндә татар теленең кирәге юк дип аны балаларга өйрәтмәсәк, без әби бабаларыбыз алдында шын мәгънәсендә хыянәтче булып калачакбыз. Белемсез милли үзаң була алмый. Ул үз милләтенең тарихын белү, үз милләтенең сәнгатен, иҗатын белү һәм әлбәттә телен белү. Һәм әйтергә кирәк, үз милләтен генә түгел, башка милләтләрнең дә сәнгатен, тарихын кеше белсә, шул очракта гына ныклы нигез салына милли үзаң өчен. Татар балалары, татар яшьләре арасында татарның үз дәүләтчелеге булмаганда, милли мәгариф системасы шушындый бик авыр чор кичергәндә, аларның да милли үзаңы
түбәнәя бара һәм төшә бара. Мен моны чит төбәкләрдә яшәүче татар балалары һәм яшьләре белән эшли торган кеше буларак әйтә алам. Мен моны күрәм. Төрле кешедә төрле фикер монда милли үзаңга карата да. Римма, ничек уйлыйсыз, әгәр дә менә монда милли үзаң дигәндә инде милләт, әлбәттә тел, дин һәм гореф-гадәтләрне берләштерүче фактор буларак шул ук яшьләргә сеңдерү эше ничек алып барыла? Ну, ойрат әйтеп киттем. Әлеге вакытта татар телле, татар мәсьәләсендә, юнәлешендә эшләүче кечкенә җәмәгатьчелекләр бар. Һәм алар бик уңышлы эшләй. Бу фәннән алып татар телендә ниндидер архитектура әйберләрен эшләүче кечкенә төркемләр. Мин белмим, менә аларны берләштерү, ниндидер эштән дәүләт эше буларак тыкшыну, ниндидер уңай нәтиҗәгә китерер дип уйламыйм. Алар менә әлеге вакытта дәүләт эшләмәгән әйберне бик яхшы эшләп баралар. Ойратның сүзләренә кушылып, аларга бары тик әлеге вакытта грантлар системасының гадел булып һәм татар һәм татар мәсьәләсе юнәлешендә эшләүчеләргә өстенлек күрсәтелгән булса, менә бу вакытта дәүләт үзенең ниндидер функциясын уже үтәр иде. Ничегрәк эшләргә? Ну, безнең җәмәгать оешмалары бар, алар эшлиләр. Шушук Яшьләр министрлыгы аерым ниндидер сәләт яисә башка Лига студентов кебек оешмалардан да башка оешмаларны күрергә тиеш, аларны да үстерергә тиеш, ләкин бу ниндидер идарә итү системасы турында бармый. Бу бары тик аларны ирекле рәвештә, әмма акча биреп, ниндидер теләктәшлек күрсәтеп, каядыр административ ресурсларны кулланганда аларга ярдәм итү генә күз алдында килә. Һәм тагын бер видеоязма бар, карабалык, аннары дәвам иттерербез. Мин Казанда яшим, шуңа күрә татар телен белмим дип әйтергә дә туры килә. Ишетергә туры килә шулай. Ләкин эш бит анда шәһәр авылда түгел, ә кешенең милли үзаңында. Ни өчен соң ул яшьләр милли үзаңлы түгел һәм телне өйрәнмиләр? Минемчә, эш әлбәттә мәктәптә, дәүләт сәясәтендә, ләкин иң мөһиме ул тирәлекнең, яшьләрнең мөхитенең булмавында. Бала-чага урамда иптәшләре белән нинди телдә сөйләшә, нинди сүзләр әйтә, нинди этик кыйммәтләрне исендә калдыра, ул тормышта шулай эшли дә, шулай яши дә. Безнең балалар нинди телдә сөйләшә, балалар бакчасында нинди телдә сөйләшә, гаиләдә алар нәрсә ишетә, һәм өйдәге телевизордан, радиодан, интернеттан нинди тапшырулар күрә һәм карый һәм укый, нинди китаплар ишетә. Кызганычка каршы, милли мөхит, тел мөхите аз була. Руслан, демәк, милли үзаңны формалаштыруда яшьләр арасында бигрәк тә менә синеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Ну, монда әйтеп кителмәгән тагын бер җитди фикер бар. Рөхсәт итсәгез, мин яңгыратырмын. Ул да булса субъект булмавы. Ягъни милли карашлы зыялылар интеллигенция булырга тиеш. Чөнки менә шул интеллигенция зыялылар милләткә, яшьләргә кем икәнен аңлата. Алар булмаса, ул субъект булмаса, biz таралган халык форматына әверләшәкбез. Ягъни менә бу тәрбияләнгән милли карашлы элита, интеллигенция булырга тиеш. Алар әлбәттә аерым бер төркем. Менә шуларга таянырга кирәк. Алар булса, менә бу ядрә булса, йодрык булса, бу үзәк булса, калганы да булыр иншалла. Чөнки барысы да кешедән тора. Әлбәттә технологиялар, интернетлар, проектлар, алар барысы да мөһим. Но иң мөһиме ул кеше булуы. Кешесе булса, идеясы табылыр аның. Монда кызык тәкъдим була ала. Менә Казан татарның үзәге, Татарстанның үзәге дип саныйбыз бит инде. Әлеге вакытта җәмәгатьчелек күп нәрсәдер, кимдер нәрсәдер балкыртлары кебектер эшли. Анда аерым тарих институты эшли, аерым ниндер конгресс нәрсәдер эшләргә маташа, татар яшьләре форумы нәрсәдер эшли ала. Белмим, әлеге вакытта татар теле үзәге кебек ниндидер бер
оештыра торган бер урын булырга тиештер. Бу бәлки моңа кадәр күп сөйләнгән татар яшьләре үзәге булырга тиеш дигән сүздә юмылып калды, югалып калды. Менә бу тема ул һәрвакыт актуаль һәм менә бу Римзил Абыйвалиев әйткән мәсьәләгә кимендә бер шәһәр Казанда милли мөхитне тудырырга ярдәмче булыр иде. Һәм бүген дөрестендә безнең белән онлайн элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да рәхмәт. Мондый форматта эшләүне әле алга таба да дәвам иттерербез дип ышанып калабыз. Бүгенге мәгълүмати чорда милли үзаң төшенчәсе аеруча актуаль. Һәркем дә үзенең милләтен дөрес билгеләсен иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.